Балаларны укыткан укытучылар ата-аналарга караганда хөрмәтлерәк. Ата-аналар безгә тормыш, укытучылар игелекле тормыш бүләк итә. Борынгы грек фәлсәфәчесе Аристотель шулай дип әйткән. Исәнмесез, сезнең белән белем дөньясы һәм мин тапшыруның алып баручысы Айгөл Имамова. Бүген тапшыруыбызны яңа уку елы һәм педагогларга багышларбыз. Алдагы минутларда машина һәм фатир ачкычлары педагогик берләшмәнең төп вакыйгасы август киңәшмәсе ничек башланды? Укытучыга һәйкәл, аны кайда урнаштыралар һәм Казанда нинди музей ачылачак? Яңа автомобильләр, республика рәисе белән очрашу һәм махсус күргәзмә. Яңа уку елы башланыр алдыннан Татарстан педагогларының төп вакыйгасы шулай башланды. Бу көннәрдә мәгариф һәм фән хезмәткәрләренең республика август киңәшмәсе утырышы узды. Чара Казанда, Рамеев исемендәге IT паркта узды. Киңәшмәдә Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Татарстан җәмәгатьчелеге өчен бу мөһим вакыйга, чөнки балаларны укыту һәм тәрбияләү мәсьәләләре иң актуаль мәсьәләләрнең берсе. Балаларның нинди шартларда уку һәм үсеше, аларны нинди методикалар буенча тәрбияләү һәм өйрәтү, педагоглар нинди юнәлештә бара. Бу мәсьәләләр төбәкнең һәм илнең икътисади һәм социаль үсеше өчен нигез. Чөнки асылда дәүләтнең киләчәге күренә. Балалар нинди булып үсәчәк, алар киләчәктә җәмгыятьне ничек үстерә алачак? Төп бурычлар, әхлакый ориентирлар, сыйфат күрсәткечләре булар барысы да республика рәисенең мәгариф һәм фән министры Илсур Һадиуллинның чыгышында яңгырады. Яңа объектлар, капиталь ремонт, укытучылар өчен социаль ипотека, шул ук вакытта рекордлы санда укучылар, белем бирү оешмалары җитмәү, берничә сменалык мәктәпләр. Булар барысы да педагогик киңәшмәнең темалары. Эльвира Җамалетдинова мәсьәләләр һәм проблемаларны хәл итү турында тулырак сөйләр. На 49 автомобилей для начальников отделов управления образования муниципальных. Яңа уку елы, яңа машина. Шулай Рөстәм Миңнеханов август киңәшмәсе алдыннан педагогик хезмәткәрләргә 49 яңа Lada Vesta автомобиль ачкычларын тапшырды. Хезмәт машиналарын муниципалитетларның мәгариф бүлекләре һәм идарәләре башкалары алды. В преддверии нового учебного года есть добрые традиции делать хорошие, приятные вещи, но и в любом случае система образования, она базируется на отделах образования наших муниципалитетов, городских округов. И, конечно же, ваша мобильность, эффективность во многом будет зависеть от наличия транспорта, который позволит вам более эффективно, оперативно работать. Республика рәисе педагогик хезмәткәрләргә автомобильләр бүләк иткәне бар инде, ләкин бу 2017 елда иде. Интенсив эксплуатация аркасында алар үз ресурсларын туздырганнар. Аларның күбесе инде юкка чыгарылырга тиеш. Шулай итеп, Татарстан мәгариф һәм фән министры республика җитәкчелегенә машиналар паркын яңартуны сорап мөрәҗәгать итәргә карар кылды. Образование это будущее. Может быть, сегодня мы плоды нашей работы не увидим, но будущее республики в том, что и как мы можем сделать для нашего подрастающего поколения. Анна Бутина яңа машинага бик шатлана. Яңа Шишмә районында педагогик хезмәткәрләр өчен транспорт җитмәү белән зур проблема бар иде. Хәзер Анна Бутина сүзләренчә кирәкле белем бирү учреждениеләренә барып җитү күпкә җиңелрәк булачак. Машина будет использована в разных целях. Она, безусловно, не для того, чтобы... Машина төрле максатларда кулланачак. Эшкә барып кайту өчен генә түгел, бу мәгариф учреждениеләрен әйләнеп чыгу. Бу әлбәттә шул ук мәгариф учреждениеләрендә төрле чараларга бару, шул ук күрше районнарга һәм Татарстан башкаласына киңәшләргә йөрү. Яңа машиналар ачкычларын тапшыру тантанасыннан соң барлык мәгариф учреждениеләре хезмәткәрләре Рамеев исемендәге IT паркта җыелды. Киңәшмә башланыр алдыннан фойеда зур күргәзмә ачылды. Биредә Татарстанның мәгариф яңалыклары тәкъдим ителде. Илсур Һадиуллин белән бергә Рөстәм Миңнеханов барлык стендларны карады.
Икенче катта укучылар үз проектларын тәкъдим иттеләр. Шулай итеп, Җәлилдән Илья Шакиров физиканы өйрәнү өчен мобиль кушымта төзегән. Аның ярдәмендә укучылар катлаулы темалар буенча онлайн дәресләр карый алачак. Шулай ук кушымтада терминнарны һәм формулаларны өйрәнү өчен бүлек бар. Илья сүзләренчә, бу физика авыр булган укучылар өчен бик яхшы ярдәмче. Моих одноклассников и друзей есть. Минем сыйныфташларым һәм дусларымның физика буенча зур проблемалары бар. Шуңа күрә мин аларга булышу өчен бу кушымтаны ясарга булдым. Август киңәшмәсе Россия мәгариф министры Сергей Кравцовның видео сөйләмләве белән башланды. Ул хәбәр иткәнчә, 2025 ел ахырына кадәр барлык мәктәп фәннәре буенча бердәм дәреслекләр эшләнәчәк. Ә яңа тарих дәреслекләре мәктәпләргә сентябрь аенда ук керәчәк. Сегодня, когда продолжается информация. Бүген мәгълүмат сугышы дәвам иткәндә көнбатыш хакыйкатьне бозып, тарихи вакыйгаларны ялган яктылыкта күрсәтергә тырыша. Сыйфатлы педагогик белем бирү безнең таянычыбыз булырга тиеш. Илсур Хадиуллин үз докладында балалар тормышында укытучының ролен билгеләп үтте. Аның сүзләренчә, кадрлар эзләүгә зур игътибар бирергә кирәк. Шулай ук министр мәктәп җитәкчеләренә укытучыларга үзләренең төп эшчәнлегенә карамаган бурычларны йөкләмәләрен сорап мөрәҗәгать итте. Чөнки мәктәпләрдә кадрлар җитми. Математика һәм физика педагоглары мәктәпләрдә аеруча әз. Белем бирүнең иң мөһим юнәлешләренең берсе укытучыларга документаль йөкләнешләрне киметү. 2022 елның 1 сентябрендә укытучыларга бюрократик йөкләнешләрне киметү турында закон үз көченә керде. Ул мәҗбүри документларда нисемлекне ныгытты. Әмма кабул ителгән чараларга карамастан Татарстан укытучылары арасында үткәрелгән сораштыру нәтиҗәсе әлеге проблеманың актуальлыгы турында сөйли. Бу мәсьәләне хәл итү өчен хакимиятның барлык дәрәҗәләрендә катнашу кирәк. Мәгариф системасының уңышлыгы күрсәткече имтихан нәтиҗәләре. Хадиуллин сүзләренчә, Татарстан ЕГЭ баллары буенча 3нче урында тора. Төбәктә барлыгы 199 баллы, 2 фән буенча 200 балл алган 9 кеше бар. Киңәшмәгә кадәр алар белән Рөстәм Минниханов та очрашты. Ул горурлык сүзләре әйтте һәм ата-аналарына сәләтле һәм тырыш балалар тәрбияләгәннәре өчен рәхмәт белдерде. Гомумән безнең нәтиҗәләр гомумроссия тенденцияләренең көзге чагылышы. Алар арасында химия, биология, әдәбият буенча уртача баллның артуы, география буенча тотрыклылык, физика, информатика һәм җәмгыять белем буенча уртача баллның төшүе. Ел саен мәҗбүри фәннәр буенча канәгатьләнерлек булмаган нәтиҗәләр саны һәм өлеше кими. Бу да чыгарылыш сыйныф укучыларының һәм аларның педагогларының җитди уңышы. Илсур Хадиуллин үзенең чыгышында Питрәч районында мәктәп һәм мәктәпкә кадәр белем бирү мөмкинлеге проблемасында билгеләп үтте. Куюки авылында хәл бик начар. Анда мәктәп яшендәге 2000-нән артык бала яши. Шул ук вакытта шул авылда бер генә лицей эшли. Республиканың 43 районында тиешле яшь категориясендәге балалар өчен мәктәпкәчә белем бирүнең 100% булуы билгеләнә. Шул ук вакытта Питрәч һәм Лаеш муниципаль районнарында бу күрсәткечкә ирешмәү куркынычы бар. Казан мэры шулай ук үзенең докладын актуаль проблема мәгариф учреждениеләре җитмәү белән башлады. Хәзерге вакытта Казан мәктәпләренең 40% 2 сменада эшли. Бу белем сыйфатына тәэсир итә. Казанское образование сегодня это глобальное. Казан мәгарифе бүген шәһәр халкының 5тән 1 өлешен үз эченә алган глобаль система. Әлеге өлкәнең эшләве өчен ел саен Казан бюджетының 70% бүлеп бирелә. Бу системаның эш сыйфатына шәһәребезнең һәм республикабызның киләчәге, иң мөһиме һәр гаиләнең һәм һәр кешенең киләчәге бәйле. Каждой семьи. Илсур Миннихановка 70 фатир өчен рәхмәт белдерде. Аларны социаль ипотека программасы буенча укытучылар алды. Ул залдагы коллегаларын Казан мэриясенең укытучылар өчен даими эшләүче социаль ипотека яки ташламалы аренда торагы программасын эшләү тәкъдимен хуплауларын сорады. Бу сезнең ярдәмегез аркасында мөмкин булды, Рөстәм Нургалиевич. Укытучыларыбыз исеменнән сезгә рәхмәт сүзләрен җиткерергә рөхсәт итегез. Мәгариф сыйфатын яхшырту өчен Татарстан Мәскәү белән хезмәттәшлек итә башлаячак. Алар бергәләп бердәм санлы экосистема булдырырга уйлыйлар. Бу яңалык белән киңәшмәдә Анастасия Ракова чыгыш ясады. Аның сүзләренчә, әлеге экосистема
һәр укучыга персонализация тәэмин итәргә ярдәм итәчәк. Прежде всего хотел поблагодарить всех сегодняшних докладчиков, выступающих, поблагодарить наших коллег из Москвы за не просто выступление, а за ту работу, которую мы будем проводить. Очрашуга йомгак ясап Рөстәм Миңнеханов укытучыларга авыр хезмәтләре өчен рәхмәт белдерде. Татарстанның иң күренекле педагогларына дәүләт бүләкләре тапшырды. Татарстан башкаласында Казан яр буенда укытучыга һәйкәл куелачак. Казан университетында билимгә һәм педагогларга багышланган музей ачылачак. Казанда яңа сквер төзү планнары турында хезмәттәшем Нияз Рахман сөйләр. Балачак һәм мәгариф дөньясыннан иң уникаль яңалыклар аның кызыклы тәнәфес рубрикасында. Сәлам дуслар! Август айының 2нче яртысында үтеп бара. Демәк, мәктәпкә әзерлек тулы көчендә. Иң мөһиме көч җыеп калырга һәм яңа уку елына җиңсез гына тотынырга. Укытучыга һәйкәл бу шаяру түгел, якын киләчәктәге планнар. Бу хакта Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министры Илсур Хәдиуллин Татарстан мәгариф һәм фән хезмәткәрләренең август киңәшмәсендә ясаган чыгышында хәбәр итте. Баксаң инде урыны да билгеле, ул Казанда яңа сквер булдыру һәм Казансу елгасы буенда һәйкәлдә куелырга тиеш икән. Министр билгеләп үткәнчә, бу эшләр быел планлаштырылган, әле тагын музейда булачак. Татарстан мәгариф музее КФУның филология һәм мәдәният ара коммуникациялар институты территориясында ачылачак. Мәгариф музее белем дип аталачак. Аның тематикасы балаларда һәм өлкәннәрдә үткәнгә катнашлык һәм хөрмәт хисе формалаштыруда. Россиядә быел бит әле укытучы елы да дип игълан ителгән иде. Бу карарга алкышлыйбыз. Аллага тапшырып, Россиядә беренче тапкыр беренчеләр хәрәкәтенә багышлау чарасы Татарстанда узды. Ул 1 августта Биләрдә гөрләде. Әлеге чарага республиканың барлык районнарыннан хәрәкәтнең 1000дән артык катнашучы һәм остазлары җыелган иде. Беренчеләр рәтендә булу ничә горур яңгырый бит. Обещаю бережно хранить память поколений, смело мечтать, трудиться и созидать во благо любимой Родины и всего общества. Свои мечты в жизни. Ты первый. Хыялын тормышка ашыра, Казанда яшәүче Илдар җырлар яза һәм гитарада уйный. Бер караганда моның берни дә юк шикелле. Ләкин Илдарның уң кулы эшләми, кулагы ишетми һәм күзләре күрми диярлек. Тумыштан сәламәтлеге шикле аның. Ләкин шундый авырлыкларга карамастан ул музыкага булган мәхәббәтен югалтмый. Илдар гитарада уйнарга ярата, 14 яшеннән башлап 20гә кадәр җыр иҗат итә. Бүген аңа 29 яшь ул. Бауман урамында, Ширеккүл паркында, башка урыннарда җырлый һәм гитарада уйный. Һәм әлбәттә инде зур сәхнәгә чыгу турындагы хыялдан яши. Уңышларыңа һәм үзенә фәрин. Трудиться, только трудом можно всего достичь. Здесь ждут меня мои друзья. Август айында халыкара яшьләр көне билгеләп үтелә. Бу бәйрәмнән Татарстанда читтә калмый. Рөстәм Миңнеханов исә үзенең социаль челтәрләрендә яшьләрне котлап китте. Язманы сез дә карап китегез. А это Анна. Недавно она стала лучшим молодым изобретателем Татарстана. Ей удалось улучшить свойства полиэтилена на Казань-Оргсинтезе и достичь показателей зарубежных аналогов. Кто-то думает, что быть классным специалистом можно только обладая большим жизненным опытом. Но это далеко не так. Современная молодежь тому подтверждение. Они — наша гордость, наша сила и наше будущее. С Международным днем молодежи. Холовара яшьләр көне белән. Бу атнамда шундый яңалыклар алып килде. Сау саламат булыгыз. Очрашырбыз. Аларга бу кояш астында искиткеч урын бирелде. Мәңгелек канун, үрнәк, үгет насихатлар һәм гамәлдә куллану аша һәр нәрсәгә өйрәтү һәм өйрәнү. Бу хакта педагог-гуманист Ян Амос Каменский язган. Яңа уку елында һәр кемгә уңышлар телибез. Укытучыларны, укучыларны хөрмәт итегез, игелекле, сабыр булыгыз. Сау булыгыз.